Қазан қаласы уақиғалар білен қойнап тұра. Оларыны халыққа жеткіру массы көлем мәғілімет шараларының іші. Татарлар тұрмышындағы шаралар хақында сөз барғанда, біз бүтін Дүния Татар Конгресі білен тығыз ілімтәді әшілейбіз. Шит түбәкілерді, шит иллерді нендей яңалықлар бар? Алда нендей уақиғаларға әзірліклер бара? Сөз Ләйсәнә Садырдиноваға. Ағымдағы елінің 12-13 сентябр күнлерінде Томск шәһәрінде бүтін Россия түбәк тарихын үйренушілер форумы ұзашақ. Онда 200-ге яқын делегат қатнашыр деп күтілә. Шул оңайдан бүтін Дүния Татар Конгресында матбуғат конференциясы ұзды. Мына әлеге уақиға не үшін Томскіда ұздырыла? Узған ел Татарстан президенті Рүстем Нұрғалиевич Миниханов Томскіға өзінің сәфәрі уақытында андагы татар бистесин бик жинтиклеп карап чыкканнан соң ул булай диде. Бу безнең татарның, татар милләтенең рухи байлыгы. Мондый бистене сакларга кирәк. Моны фәнни яктан өйрәнергә кирәк. Әгәр дә кеше җитми икән, Татарстан галимнәрен җибәрәбез, алар сезгә ярдәм итерләр. Безнең төп фикеребез шушы. Мондый татар бистәләре бик күп шәһәрләрдә, инде аның исемлегендә төзелделәр. 24 бистә бүгенге көндә сакланган. Ул бистәләрнең үзенең тарихы бар, ул бистәләрне өйрәнгән галимнәр бар. Шуннан да татар бистәләре 19-нчы гасырда шын мәгънәсендә татарның милли капиталын формалаштыруда социаль институт форматында шикке. Анда мәдәни үзәкләрдә, мәгариф үзәкләрдә, рухи үзәкләрдә, сәүдә үзәкләрдә, газет, журналларда барысында шушы татар эшмәкәрләре тарафыннан чыгарылып килгән. Томск уникаль шуның белән ул Том һәм Иртыш елгасы бассейны урнашкан уникаль бистәсе. Аналогы дөньяда булмаган. Ә мәләкән ул бүген бик шактый сәер кызганыч хәлдә. Әйе, ұйыштырушылар фикеренчә, бүген Россияның төрле төбәкләрендә татар бистәләре сакланган, әмма аларның күбесе авыр хәлдә. Очрашуда масса күләм мәгълүмәт чаралары вәкилләрен Томск шәһәрендә узачак форумның әзерлек этабы һәм программасы белән таныштырдылар. Аның төп тематикасы милләтебез үсешендә татар бистәләренең ролен үстерүдән гыйбарәт булачак. Пленар утырыштан тыш 3 секция эшедә каралган. Беренче секциядә татар бистәсенең тарихына багышланган һәм икенче авыллар тарихын күтәрәбез. Үшіншіден де түрлі-түрлі мәселелер, ауларын сақлау, хайкерлерін сақлау, хам аларын үйрену де, хам реставрациялар башқа и тұрмышқа жеткеру. Форум конференция форматында узашақ Татарстаннан 54 кіші һәм 20-дән артық башқа түбәк ғалимнәре қатнашуы көтілә. Шулар арасында Удмуртия, Мордовия республикалары, Ульянск, Свердлау, Шиләбе, Троицк, Магнитогорск, Астрахан, Курган, Пермь шәһәрләре, Төркия, Казахстан, Үзбәкстан һәм Амстердам тарихчылары. Беренче чираттан инде без күбрәк татар авыллары, шәһәрләре буенча кызыксынабыз. Бу тема инде татар бистәләренә багышланган, аның борынгысы, тарихи хәзерге көне һәм перспективалары булачак алда. Катнашучыларга фәнни хезмәтләрдән торган материаллар да тапшырылачак. Форум нәтиҗәсе буларак махсус җыентык бастырылуы көтелә. Томскида узачак вакыйга безнең тапшыруда да яктыртылачак. Ләйсәнә Садырдинова, Татарлар, Казан.